Комиссия отырышында юллардағы иминлекне саклауга кагылышлы мөһим мәсьәләләр куелды. Соңгы 4 айда Зәй юлларында 149 юл хәрәкәте булган. Аларда 40 кеше яраланган, 1 кешенең гомере өзелгән. Юл транспорт статистикасы белән Зәй районы буенча ЮХИДИ бүлеге башлыгы Рамил Гарифуллин чыгыш ясады. Юл хәрәкәтләрендә балалар җәрәхәтләнү очракларына ул аерым тукталды. По сравнению с аналогичным периодом прошлого года, общее количество ДТП у нас увеличилось на 12 фактов с материальным ущербом. Количество ДТП с пострадавших уменьшилось на 1, количество погибших уменьшилось на 2, количество раненых увеличилось на 1. Район юлларында юл хәрәкәте очраклары алдагы еллар белән чагыштырганда кимрәк булса да, тынычланырга ярамый. Күңелсез хәлләр гадәттә каршы як полосага чыгып хәрәкәт итү нәтиҗәсендә барлыкка килә. Шулай ук исерек хәлдә руль артына утырган машина йөртүчеләр дә моңа сәбәпче була, ди Рамил Гарифуллин. Утырышта шулай ук юлларны төзекләндерү, мәгариф оешмаларында, авыл җирлекләрендә юл хәрәкәте иминлеген профилактикалау турында чыгыш ясадылар. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.